Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар. Һезне гүзәл табигатьле тау авылында каршы алуыбызга бик шатбыз. Байрам бүген бездә капка асып, кунак булып түрдән удыгыз, йырмаң һөйгән, игелекле булган халкыбызны күреп китегез. Хәй хөрмәтебездән авыз итегез, хөрмәтле кунаклар. Тау башында бер авыл, исеге сырмай давыл. Тау башында бер авыл, исеге сырмай давыл. Авылдаштар тату була, бына шулай була ул. Авылдаштар тату була, бына шулай була ул. Туре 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 тәри тәтә игенәем. Туре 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 тәри тәтә игенәем. Хәтидә туре тәри тәтә игенәем. Хәтидә туре тәри тәтә игенәем. Аппак итеп сәскә Kambayıl sesken buydayım, akbağıtım sesken, kambayıl sesken buydayım. Akbağıtlı odun ömür bir hındır yakıldayım, akbağıtlı odun ömür bir hındır yakıldayım. Dure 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 ritler itete güneyim, dure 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 ritler itete güneyim, dure dure ritler itete güneyim, dure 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 ritler itete güneyim. Hadi de dure ritler itete güneyim, hadi de dure ritler itete güneyim. Dure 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 ritler itete güneyim, dure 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 ritler itete güneyim. Hadi de dure ritler itete güneyim, hadi de dure ritler itete güneyim. Рәхим итегез, рәхим итегез. Рәхим Мәсит сәвитендә Мәситне Зариф Мавлит улы үдәнең көсө менән тигәндәй, үдәнең бураһы менән, халык менән йылышып, аңа ҙур рәхмәт. Мәсит ябылмаһын, иман йорты ян биреп торган Тау авылына рәхмәт һеҙгә ҙур итеп. Хәйерле көн, хөрмәтле дин ҡараштар. Бүген иң изге эш белән башлыйбыз бүген Тау авылының 100 йыллыгын. Бүген бик матур мәчет ачыла. Беренчедән зур рәхмәт әйтәсе килә бу мәчетне төзүдә булышлык иткән өчен иң изге эш эшләнгән. Бу мәчетне саклап, йомган намазлары укып, бу авылның күрке булып торыр дип өмет итәбез. Үзәл рәис кызы исеменнән без бүләкәй генә бүләк әзерләдек, шул бүләкне хәзер тапшырабыз. Мәчеткә рәхмәт. Хөрмәтле тугандар, хәерле көн. Бөтәгезгә дә күп сәлам, рәхмәт килүегезгә. Бүген дә сынап та улы бәйрәм. Иман йорты асыла. Иман йорты. Авылда мәсет булганда кешедә иман була, тәртип була. Ягъни мулла була, акакаллар була, исем куштыру була. Шул кешене кабергә кую һәм башкалар. Мәсет ул авылга нур бирә торган урын. Аның размереннән тормай, бәләкәй бул дурма. Мәсет ул мәсет. Безнең ата-бабаларның булган изге йорты, шул йорт менә хәзер кайтты һезгә. Шуның белән котлайым бөтәгенә дә. Мәчетне ихтирам итегез, килегез. Сак кына хәзер хәйр халыгыз. Йома бәйрәмнәренә килегез. Мин үзем Алла кишәй түгел, әмма Алла һәрбердәме йөрәк табырга тиеш. Без мусулманнар. Рәхмәт. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Хаумыгыз авылдаштар, милләттәштәр, килгән кунаклар, һеҙҙе ошо байрам белән кайнар котлайым. Һәрберегеҙгә исәнлек, һаулык, таҙалык, оҙон ғүмерләр бирһен. Ошо алған мәсетебеҙгә, иман йортона ҡабул итеүегеҙҙе теләйем, иншалла, һәрберебеҙҙә. Һәм шул ярҙам иткән кешеләребеҙҙе финанс яҡлап ярҙам иткән кешеләргә зур рәхмәтемде еткерәм. Исем фамилиялап үтәп китәм, әҙ генә булһа да. Мирхайдаров Денис безнең бөтөнлөй белән оборудование итте өсөн, аңа зур рәхмәт. И килә безнең Давлетшин
Rami biz eslerin abarıdı bitti. Boyatıp magnetofonlar alıp mikrofonlar koyup аңа зур рахмәтем җиткерәм. Ибезнең ай балкып тора инде авылыбызда Нур Хибет. Шагышлар Ришат үз куллары белән эшләп кайтты. Ишеген һәр беребезнең ярдәм иткән кешеләр безнең агас ягыннан Мурзагалин Айрат, Такта ягыннан босып бирүчеләр Вали Ахметов, Рәүф, Вали Ахметов, Рәсул һәм монда ярдәм иткән кешеләр Гали Ахметов, Урал, Гатаулин, Закирян, Шафиков, Юлдаш, Мухаммадиев, Фәнзи, Мухуддинов, Фәнзи, Мухаммадиев, Шаймурат. Аларга зур рәхмәтемне җиткерәм. Һәр вакытта ярдәм кулы һуздылар. Калган эшләгән кешеләргә зур рәхмәт. Аларга Инде бирәм Зулай Хәдрәт Муллага. Саумыгыз. Мен гафу итенәм, карамайсы һөйләй белмәйм мин. Гафу итәргә яраймы? Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәлату вәссәламу ала саййидина Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи аҗмәгин. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Хәерле көн дин кардәшләрем, милләттәшләр, килгән кунактар. Барыгызга Тау авылының 100 еллык олы юбилее менән тәбрик итәм. Ошо матур сараны оештыручыларга зур рәхмәтемне белдерәм. Тагы да күркәмрәк, тагы да матуррак булыр. Был изге йортты төзүче Сафиуллин Зариф Мәүлид улына, аның гаиләсенә һәм дә ошо мәчетне халырга үзенең көч тил ярдәмен, кул ярдәмен, финанс яклап ярдәмен тактарга да Ходай Тәгалә исәнлек, һаулык, сәламәтлектән айырмаһын. Байрамдарыгыз барыгызга да мүбәрәк булсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Безнең авыл мәчете бүген ачылган көндә йыелган бөтен халыктың йөзләренә нур якты. Аллага шөкер, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Авылыбызга мәчет кайтты, иман кайтты. Кешелеклелек, улы буынга хөрмәт кайтты. Туаһы балаларга Аллага шөкер, хәерле юллар якты. Безнең мәчетебез. Хәзер инде Әйтүгә теләүчеләр бармы? Әйтегез. Теләүчеләр бармы әйтергә? Зариф, рахмат сиңа. Молодец. Большое дело ты начал, а потом все подключились. Зур рахмат сиңа. Молодец. инде дә янагат. Әйтегез. Һаумыгыз, хәерле көн дуслар, хәерле көн яши картына, хәерле көн килгән кунактарга, хәерле көн барына, хәерле көн имин аманлыкта, гөрләп торһын һәр бер көнегез, һезнең тырышлыктан куәт алып, гөрләп торһын бүген көнебез. Assalamu alaikum. Hürmetli avul yaşayışları burundan Tau avulu güdünün dostluğu birlemdeki bilen ayrılıp durgan Tau avulu. Hani İgilin rayonunda gana tügül Başkırstan'a dan itipilerlik avul. Bunun kök avul yok. Birdem tatı halık. Dersi buna ata babalar yaşayan ata-babalar şu ruhunu bizge kaldırgan. Bana küpleri bile hali isen kişiler bana Gizatullah Allah benim kartatay bitindi. Bana şul tiklim hürmet etip bana hali de mescit yanından ütken vakitini garmon oynayıp birleşip ütüv
дәрәҗәле эш түгел. Бұл мәсетне кәмһетүгә керә. Мына борынгылар әйтә торгайды. Гыйззәтле бабайның йортына килеп битер алдынан 200 метр, 300 метр җырларны туктатып, гармонны туктатып үтә торгай. Мына шундый рухи байлык бездә хакланып калган. Байрам белән барыгызда барыбызга исәнлек, һаулык, бәрәкәтле, тәүфыйклы тормыш. Инде дә җәмәгать бергәләшеп, азан әйтеп, мәскә кереп 2 рәкать намаз укып, дугалар кылып сыккак, тагы да күркәм, тагы да матуррак булыр. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح والله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة القائمة صلاة محمد والصلاة والفاصلة والدرجة الرافعة وابعث مقام محمود الذي بلغت إنك لا تخلف الميعاد الحمد لله رب العالمين. يا أخي الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر لا إله إلا الحمد. Yanına cemaat, işte başarılı basarıp başarılı haklıyız. Kubbe kişiyle ya üstürekle basarılı. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi niyet kıldım. 2 rekat mezun bazı çok kıyasın Allah Teala. Allahu ekber. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين والله أكبر والله أكبر بس لازم أربعة سنوات يلا كبرك هذا Qonaqlar. Xayr, sen barlığına. Nişik kelib ketdingiz? Betkinami. Yaray. Bu müşkilalar. Ketib arıttık. Bu müşkilalar mı? Bu mening eng pravnучкаларым bular mening. Küllerim atımı. Ayye. Yaray. Әйдәгез, рәхим итегез, кунак йортына. Авыл йортына. Әйдәгез. Күршеләргә кунак килгән иде нихәлитәе. Тума койрык кара бәрәс туеп кунак итәе. Ай юнәй бөгелмәй матур бара түгелме. Матур бара дигәндә күңел аса түгелме. Матур бара дигәндә күңел аса түгелме. Һаударға арыктан кызар кара ярыктан. Игре төшеп бейеринде ояламын халыктан. Ай юнәй бөгелмәй матур бара түгелме. Матур бара дигәндә күңел аса түгелме. Матур бара дигәндә күңел аса түгелме. Yer yelege bişken sapta ırdı başa bulmadı. Yağı hava kuylarında osuraşı bulmadı. Hayır yüzmey bükülmey matur bana tügülme. Matur bana
batır beygende köngül asa tugulma. Matır batır beygende köngül asa tugulma. Matır batırlarga kunak yenini haliteyim. Tutma kuyruk karabelas kuyup kunak iteyim. Ayrılmay dökülmey matır batır tugulma. Matır batır beygende köngül asa tugulma. Matır batır beygende köngül asa tugulma. Matır batır beygende köngül asa tugulma. Дайте не теряем. Eyve ütegev, durdan rahim itegev. Avulumuzdan 100 yaşın birge bayram iterbiz. İtekleri abur kalırla sürele, İtekleri abur kalırla sürele. Hikrip düşüp beygende bigrek matur kurele, Hikrip düşüp beygende bigrek matur kurele. Bata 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 matur bata tugulme, Bata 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 matur bata tugulme, Matur bata beygende kungel asa tugulme, Matur bata beygende kungel asa tugulme. Batırı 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 süngülgenu, Batırı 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 süngülgenu. Evlen kungellere gitti asırı süngülgenu, Evlen kungellere gitti asırı süngülgenu. İşte oturamına kurza bir gelmişler. Anam ne ye? Şovu şey var. Fikirlik. Bunda oksayı. Hayır. Может, папа не такой Куда поставляете? Там мотор и берлер Какое поколение еще? Меня фотографировал, Полиэтилен кидіріп, элини
Нигә? Кидереп саклаңыз, марледа былай сакламагыз. И вот такой хәзер үзенә подарить обещала когда-то. На своей дочке отдашь. Конечно. Бигрәк матур. Шул тиклем. Ана бәйләдә Борын-борын-борындан кеше аяк басмаган, хозур табигатькә төренеп, ямлиләмәс буенда дәртле халык яшәгән. Булган тибер урын Кәмбәрәк дип аталган. 17нче буаттарда халык явын байкаган. Кая таштай горур батырдар, нәзакәтле кызлар булдырган. Ата-бабалары көчле, рухлы булган. Хандык хазинаһын асайык, тарихыбызды сисәйек. Бұл хазина хандығы. Нинде серле язу бында. Аялы қоя оқып қалайым. Kızlar Karagadalı 1737-1742 yıllarda Orta Lemet Kemberek avulu barlıkka kilgen iken. Yugarı Çinli Tirmeler starşınahı Tağlıbay Mungazov nigen halusu bulgan. Oşu vakıttan alıp avulubыздың ismi Tağ dip atalgan. Dağı nime? Karagadalı kızı. Bu bit bizim yaratıp giygen barımızın ta Fransuz yavlığı bir. Karagadalı indi matur. Ebilegi bunun tarihi. Bu tarih bit büyük burunga barıp tutaşkan. Bizim ata-babalarımız o şehirlerimizden de 1812 yılғы Fransuz hubuşunda katlaşkanlar. Hem ular yeni uyavlagandan Uydarının keleşlerine, eseylerine, bulak bulhan, ittelik bulhan deyip, o şunday Fransuz yavlıkları alıp kaytıp bulak gitkenler. Hem buna 50 gün gelse, biz o şu yavlıkta yaratıp ya buna bir şulay mı? Her bir bayramda, her bir bayramda tabında bizim o şu Fransuz yavlıkları. İyi, bir şey. Tabla yemelik var, kızlar, karakter. Kızlar Karagadalı nindey matur tuşildiriyek. Burun bizim üle seylerimiz, hatın kızlarımız oşu matur tuşildirikti. Bayramdarga hem günde kiye turgan kiyimlerine takkandar. Bu tuşildirik көз тиюден hem yılılıkta netken, hatırlatken, haklagan. Bizim her birimiz de oşu tüşüldürükler var. Hem kis ulturuğa kilgende tüşüldürükler işlegenler, kis ulturganda matur edip yırlar yırlaganlar.
Умартасылык халкыбыздың борынгы кәсептерінің бірігі әлі дә үзенең бәтен югалтмай. Бұға авылыбыздың табигать шарттары, ата-бабаларыбыздың йолагын дәвам итү теләге шөгыльдең табышлы булу ярдәм итә. Безнең авылыбызның элегелектән үз балыкчылары һәм һунарчылары менән дан тоткан авыл халкының борындан килгән шөгыле әлегеләй хакланып торып кала. Кимнең ситеге икән бу? Кызлар, бу ситек. Хәҗәринеке. Әйе, ул бик матур уста биюсе булган. Әлеге вакытта уның бүләсәләре бик матур бийләр. Бу ситекте улар комсомол байрамында бүләк ителгән. Әйе. Ситәгезме? Әйдәгез әле бүләсәһен биетеп алайык. Ничә елдар күрешмәгән бауырдаштар, якын дуслар, насип булгас бына бүген зур байрамга йыелган. Кавмыгыз ырудаштар, кан кардәштәр һәм ердәштәр, кайнар сәлам фикердәштәр, сәлам туган нәселдәрдән, зурлап кайткан дусларга, димәк, изге хәбәр yetkән, алыс яктардан. Assalamu alaykum muhtaram qon qardoshlar, hammaga qadrli do'stlar, tug'anlar, kelgan qonaqlar. Bugun Bashqortostonimizning eng matur rayonlari Iglin rayoni, eng matur burungi Bashqort avullari Tau avuli 100 yillik yubileyn ko'rkam qarshi ala. Min Tau qizi Халык мине һөйеп үстергән, бишек йырын йырлап талгын гына, урман моңы назлап үстергән. Мин тау кызы, йөрәгемдә таудар хәтле һөю,
тауҙар хәтле иман үрелгән. Авылыбыз бар тарихы, иҫ киткес ғозур тәбиғәте, күңеле бай халҡы менән дан тота. Элек-электән татыу, егәрле халык йәшәй. Тауҙар бөгөндә тулы ҡанлы тормошта йәшәй. 82 йорт иҫәпләнә. Унда 178 кеше ғүмер кисерә. Йәштәр, бөркөттәр ояҡ ташламай, тип ауылға төпләнеп балалар үҫтерә, күпләп мал тота, картуф сәсә, баҡса үҫтерә, бал ҡорттары, ҡош-ҡорт аҫрай һәм башҡа бик күп шөғөлдәр менән шөғөлләнә. Тыуған ер, һиндә тыуып тәпәй баҫтым, һиндә үтте бала сағым, һиндә йырым ҡанатланды, сал бөркөтлө тыуған яғым. Хөрмәтле ҡунаҡтар, сәхнә түренә Ләмәз ауылы хакимияты башлығы Раил Ғалимйан улы Мирхәйҙәровҡа бирелә. Рәхим итегеҙ. Hörmətli avuldaşlar, kилгән ҡунаҡлар, дуҫлар, иптәштәр. Бөгөн беҙ ошо матур Ләмәз буйына Тау ауылының 100 йыллығын уҙғарырға йыйылдыҡ. Матур итеп ял итәйек, бейек, йырлайыҡ. Тау ауылы халҡы былай да йырға-моңға оҫта. Йырға-моңға оҫта түгел, эшкә дә егәрле, бер-береһенә ярҙам итеп, ауыл өсөн үлеп, янып йәшәй. Гелән ошо ҡылыҡлары, ошо ниләрне онотмағыҙ. Алта да шулай ярҙам итеп бер-берегеҙгә ауыл өсөн үлеп торығыҙ. Хөрмәтле дуҫлар, һеҙне ошо матур 100 йыллығы менән ауылының ҡотлаймын һәм ошо бәйрәм бөгөн 100 йыллығы тауының асыҡ дип иғлан итәм. Изге күңелле ауылдаштарыбыҙ, ер кешеләре. Улар ғүмер буйына иген иккән, умарта ҡараған, мал аҫраған, үҙ шөғөлдәре менән дан тотҡан ғаиләләр дә күп беҙҙә. Шулай итеп, ауылыбыҙҙың уңған кешеләренә төрлө номинацияларында рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Рәхмәт хаты менән Ауылдың актив эшсәндәре, ярдәмсылары, шулай итеп. Уважаемый Вали Ахметов Руслан, выражаем вам благодарность за добросовестный и плодотворный труд в развитии и процветании родного села. Вали Ахметов Руслан. Вали Ахметов Руслан. Бірейге сығып алығын. Туғандары болғала. Шундай уҡ рәхмәт хатымнан Вали Ахметов Рауф бүләкләнә. Вали Ахметов Рауф. Шундай ук рәхмәт хатымна Мухаммадиев Шаймурат. Рәхим итегез. Сафиулина Альфреда, рәхим итеп ҡаршылағыҙ. Артабан номинациянан бүләкләнә иң йәш ғаилә номинацияһында Юсупов Илшат, Юсупова Гөлсинә, рәхим итегеҙ. Өлгөлө башҡорт ғаиләһе номинацияһында бүләкләнә Гали Ахметов, Алик, Гали Ахметова Гүзәлиә. Улар ҡунаҡтай.
олы яшьтәге авыл кеше номинацияһында бүләкләнә Давлетшина Гөлира. Иң олы яшьтәге кеше. Yaşarıp gitti Güler abim. Rahmat Güler abi. Min Davletshina Gülire. Min Davletshina Gülire. Ta oğlumda yok, lemez, tüvengilemez oğlumda tuğup uçup. 1954 yılının kadında ta oğlu Davletşinar ailesine gelin bulup düşsün. Rıfkat Ömer oğlu bilen 9 balaga. Ömer birip 65 yıl birge yaşadık. Ta oğlunun halka bek ongan tırış, ongan birden bal kurtunday tırış. Şundan kadar ya şiirimni da söyleyeyim. Yemligini elemez boylarında akseskeler yedim kuluma. Bəxtli, tevfikli, selamet, uzun ömürlerin tileyim kelgen konaklarına, dost işlerinin ağırdaşlıklarına. Şundan kadar yedim. Ne Allah'ım. İstelikler bulup kalhan hizge. İstelikler bulup kalhan hizge. Ay Allah'ım. Yara unutup gittik de rahmat Güler apay. Kalhan hizge. Yazgan karalarım karaha. Men bularının ta oğlunun en oğlu eviyi. Lennez boyu başkutmalar. Rahmat, dur rahmat. Rahmat Güler abi, ortağında şunday matur şiirler bizge işitirge bulham. Şulay departman nominatsiyalar biz davam ete. İң yaş avul kişihi nominatsiyasında böleklerine Gareyeva Amelia. Qarşı alabız. Ungan Hujabika nominatsiyasında böleklerine Davletshina Zuhra. Rahim edip qarşı alabız, alkışlar. Oğlumuzun en oğlan il udamanı nominatsiyasında böleklerine Vali Ahmedov Rasul abizin. Rahmet. En konaqsıl yurt nominatsiyasında böleklerine Gariyeva Luiza hamda Harisova Shagida. Rahim etiniz. Rahim etiniz ko'rishlar. Bizden artaban tağıla bir iki благодарность var.
Уважаемый Рафаэль Нариманович, выражаем вам благодарность за энтузиазм, патриотизм и любовь к малой родине. Желаем вам здоровья, оптимизма, успехов и процветания. Рахмат. Шундый рахмат хаты. Фатиха Мавлютовна, рахим итегез. Фатиха апай. Рахмат, Раил Галиманович. Hürmetli qonaqlar, sizдің алдығызда Ләмәз ауылының Ағинәйдәр ұйышмаһы. Қаршы алып, рахим итегез. Hürmetli qonaqlar, sahna türünə İglin rayonu, munisipal rayonu hakimiyyəti başlığı, sosial həm kadrlar səhəti boyunca urun basarı Ramazanov Fənil Failuluna birabir. Rahim etdik. Hayırlı gün, hürmetli jubilerler, gelen konaklar, din kardeşler,
Bugün iki beyram Tau Ağılında. Birincisi meşit aşı, ikincisi Tau Ağılına 100 yıl. Şu niyetten faydalanıp sizni Hakimiyet, Иглин районы Hakimiyet başlığından, Güzel Reisovdan şın көңілден құтлайым. Sizge uzun ömür, Tau Ağılı olga barsın, zorayıp tursun, balalar көп tursunlar. Balalar bolsa bütün bir bala ağılның келешегі болacak. Sizge uzun ömür, şulay dus tatу yaşayınız. Мен бик шатмын. Şunday дружный итінде yaşaганыңызга, şulay devam etегіз, bir-біріңізге тірек, таяныш болып, ярдәм итеп yaşayınız. Рәхмәт сезгә. Хәзер калуыгызды сорайбыз. Хөрмәтле авылдашлар, безнең район администрациясеннән безнең авылыбызга бүләк балалар өчен уен площадкаһы. Сертификат. Подарочный сертификат на приобретение детской спортивной площадки. Райгәнгә сыгып алагызмы? Алкыштар. Также благодарственным письмом награждается Мирхайдарову Денису Борисовичу за активное участие в сохранении и развитии духовной культуры на территории Иглинского района Республики Башкортостан в связи с открытием мечети Маулид в село Тау. Шундай ук рәхмәт хаты Сафиуллин Рафаил Хамзиевич. Рәхим итегез. Шундай ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Сафиуллин Зариф Мавлютович. Резяпов Гариф Загирович. Гариф абый. Гариф абзый тизрәк бул. Югер, Гариф абзый, югер. Зариф абзый сыгып алды инде. Шакисламов Ришат Ражапович. Шайхисламов Ришат Ражапович. Шундай ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Давлетшин Рамил Загирович. Рәхмәт. Тагын бер тапкыр сезне юбилей белән бездән детский площадка булды. Детский площадка буш торырга тиеш түгел. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле кунактар, сәхнәлә Фәһим Токымбатов, Уралым. Bayramlarınız mübarek bulsun, hürmetli milletçiler. Salavat Yulayев Ülgeri, İsmullah Dilmuhamedov'e Uralım. Kugarip yatkan
ашылай құштарым Тыныйырап құяш батқандан Қайрап ұлата құштарым Инем ақ тайырдарым Ине дағандай ырдарым Ине бит менің түйегім Ине хүйе юрегім Башкортстан Республикасы Фәннәр Академиясының вәкиллеге итәкчесе, Башкортстан Республикасының атталанган юристы Рафаил Нариман улы Зинуровка бирәбез. Рәхмәт итегез. Тағын да бір тапқыр хәйірлі күн. Хөрмәтле иптәшләр, қонақтар, Тау ауылы халқы һәм барып келген иптәшләр, қонақтар. Рөхсәт итсәгез, рус телендә миңа ятишрәк булыр һөйләп. Рөхсәтме? Чөнки монда доклад, документлар бар. Шуңа күрә мин мәҗбүри рәвештә рус телендә һөйләргә тиешмен. Яраймы? Хөрмәтле қонақтар, Һеҙҙе Рәсәй Академияһы фәндәре исеменән һәм Башҡортостандың тарих һәм этнография институты исеменән ҡайнар ҡотлайым. Уңыштар, таҙалыҡ, үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ барығыҙға. Друзья, я прошу вас внимательно слушать, поближе подойти, потому что доклад будет интересный. Именно вот история села, малоизвестные факты будут. Они очень поучительные и интересные для вас. Пришлось долго заниматься в архивах. О нашей деревне Тау, о нашей, я говорю, нашей. Я не отсюда родом, но говорю нашей, потому что наш край, это здесь наши люди живут. Я считаю их своими. И есть повод гордиться, что есть такая деревня. Пониже узнаете. Я буду говорить о деревне как Тау, а как Средний Лемезы. Потому что в архивных документах везде он значится как Средний Лемезы. Царской России, вплоть до 20-х годов, когда переселились сюда из-за наводнения. Вы знаете это. Думаю, вы на это не обидитесь, что так называю.
Эта деревня, друзья, уникальна и знаменита своей историей. Понимаете? Вот. Я говорю это честно, не из желания вам понравиться, а вот сейчас узнаете, почему. Друзья, мы башкиры рода Кудей, Урман Кудей. Раньше был Туркмен Кудей, теперь попозже стали Урман Кудей. Поэтому приехали на наш праздник представители рода Кудей. Они тоже будут выступать, вот здесь они сидят. Я думаю, многие из вас уже читали книгу «Верхние, средние и ниже Лемезы. История родословной судьбы», ну, над которой работал я около 10 лет, написал историю. Я не стал ограничить своей родной деревне ниже Лемезы. Так делали обычно, про свою деревню пишут. Я охватил все эти 3 деревни, потому что они на одном берегу, как 3 брата родных. На днях вот мы раздали газету, в «Глинских вестях» вышла статья по истории деревни. Там кратко написано. Но я остановлюсь на важнейших фактах, которые вот привлекут ваше внимание. Еще раз прошу внимательно слушать. Вы услышите, видимо, фамилии своих дедов, прадедов и так далее, родственников хотя бы. Факты малоизвестные. Итак, начинаю я чуть-чуть издалека. Был такой Тавлыбай Мунгашев, или он даже в некоторых документах Мукасев. Он в 1737 году, год самых кровопролитных башкирских восстаний, в числе других башкир рода Кудей, среди других башкирских племен, подписал письмо князю Путятину. Он тогда комендант Красноярской крепости, это сегодня город Красноуфимск. А там сидел арестованный главный лидер восстания Юсуп Арыков. Они просили его отпустить. Вот, мы, мол, придем сами с повинной, вы ее отпустите. Но князь Путятин, конечно, их не отпустил, но им поставил условия. Если, говорят, разойдетесь по домам, мы вас простим. Императрица вас помилует. Но это возымело, видимо, потому многие разошлись по домам. И в их числе был Тавлыбай Мукасев. Понимаете? Почему он имеет отношение к этой деревне? Очень просто. Он на берегах Лемезы здесь поселился, значит, по разрешению, видимо, местных башкир-вотчинников, если он не был местный. Если был местный, ему не требовалось разрешения. Но, тем не менее, он в этом селе возник первый. И, значит, я искал документы в архивах, что башкиры его сюда пустили, как бы припущенник, но таких документов в архивах нет. Значит, он был, я считаю, он был местным. Но вот конкретно откуда он был родом, какой деревни, этого нельзя сказать. Факт, что он основал эту деревню. Может, он даже выехал оттуда был, с Лемезов, мы не знаем. Документ этот, который подписали князю Путятину, был датирован декабрем 1737 года. И потом имя этого Тавлыбая всплывает лишь в 1816 году в ревизских сказках. Вот. Тут его жил Дауд Тавлыбаев, его сын в этой деревне. Он юртовый старшина этой деревни. Сразу скажу, кто такой юртовый старшина. Это, скажем, по нашим временам, как председатель сельсовета, даже больше. Потому что у него под командой было 8 деревень. Вот 3 деревни Лемезы, а также, как ни странно, 4 деревни Салаватского района. Это Мендишево там и другие, Яхина и так далее. Но Тикеева туда не входила. А еще Казаяк, Нижний Казаяк, Верхний Казаяк. Вот какой был человек. Деревня была маленькая, Лемезы было больше, Нижней Лемезы. Там было около 40 домов, а здесь было где-то 14 домов. Но тем не менее старшина отсюда. Почему? Да очень просто, потому что он заслужил больше доверия властей. Потом еще услышите о нем. Но деревня всплывает в документах до 1816 года, обратите внимание. В 1757 году из этой деревни 2 башкир участвовали в русских войнах, походах в Европу. Значит, это русско-прусская война 1757 года. Вы по истории знаете.
башкирские конники, ну, они кавалеристы, участвовали там все. Из этой деревни участвовали двое. Это Аббас Хусейнов, он значит как Аббас Хусейнов, и Яныш Сурашев. Оба указаны как деревня Илемизова написано, архивом таким, Илемизова. Почему Илемизова? Да потому что царские писари, видимо, не стали средние и верхние делить Лемизы. Чтобы быстрее было, написали и Лемизова там, и так далее. Почему я отождествляю его как жителя этой деревни? Есть конкретный архивный документ. Значит, в 1816 году я, как сказал, проживал в этой деревне его сын Дауд Давлубаев, вот, основатель этой деревни. Дауд Давлубаев старшина. Ему было тогда 44 года. И его сын Назир, это сын этого Аббаса Хусейнова, Назир Аббасов, который совершил вот поход в Германию. Он был вооружен луком и стрелами, и 2 коня у него было. Вот все оружие. А там пушки, ружья, вы знаете, так ведь? А царские власти после восстания 1736 года башкирам запретили иметь оружие огнестрельное. Поэтому он был луком и стрелами. Как он против пушек, луком и стрелами, поймите. Но он вернулся живой с этой войны. У него родился сын Назир Аббасов. У Назира была сын Резван, дочь Сарби 4 года. 2 жены. Одна из них Зиян Итайкова. И потом в 1771 году башкиры участвовали в польском походе, польская война, русско-польская война. Из этой деревни Яныш Сурашев, пишется Чурашев, но он Сурашев. Вот. Потому что в переписи 1816 года, уже через вот сколько лет, он здесь все проживал, он указан житель деревни Средней Лемзы, Яныш Сурашев, ему 72 года. Вот. У него было 2 жены. И сын Мустафа, 39 лет, он указной азанчи мечети вот этой деревни. Дочери у азанчи Гульбану Шамсия 1 год всего был, маленький еще, маленькая. Вот Яныш тоже воевал луком со стрелами. Так, ну, к этому времени в деревне было не более 10 домов. Почему я так говорю? Потому что в 1816 году было 14 домов, а в 1770 их не могло быть больше. Где-то около 10, не больше. Ну, скажу в 2 словах полномочия юртовой старшины. Какие он имел полномочия, вот, Дауд Тавлубаев. Они были очень большие друзья. Это как примерно как вот глава администрации района, может даже больше. Вот. Он определял очередность призыва на военную службу башкир. Потому что от каждого 3-4 дворов в случае войны России башкиры должны были выставлять одного конника. Его вооружали всем селом, 2 коней ему, оружие и так далее. Вот. Он это определял. А споров много было, чтобы не идти на войну. Никто не хотел на войну идти. Но железной рукой старшина определял, вот ты должен теперь идти. И так далее. Там ведал общественными работами, постройки дорог, мостов, сбор налогов и так далее. То есть представлял царскую административную власть. Но потомки вот этого Дауд Тавлуба, его братья, дети и так далее, они были все знаменитые. Понимаете, раньше как было. Если он твой отец начальник, там, кантонный или какой, его дети тоже вот, шли по этим стопам, они тоже становились такими же вот известными людьми. Так его дети участвовали в Наполеонской войне. Алибай Тавлубаев знаменит тем, что он в 1807 году был призван на войну с Наполеоном как конный башкир. Участвовал в Австрии под сражением при Аустерлице, кто знает, это Австрия, где армия Кутузова потерпела поражение от Наполеона. Это было пекло. Но он остался живой, вернулся живым домой. Есть такой конкретный документ, называется «Формулярный список башкир 8-го кантона».
участвовали в войнах и походах. Вот откуда эти данные архивные. И здесь же указан другой житель вот, Наполеонской войны, его брат Гайсат Тавлыбаев Нуралин. Понимаете, он тоже участвовал в этой войне, и казак имел орден. Но, однако, друзья, давайте будем справедливы. Кроме жителей вот этой средних лемезов, Тау, участвовало много и нижних лемезов, верхних лемезов. Они тоже, конечно, имели ордена, но я говорю конкретно пока о вас, о вашей деревне. Например, скажу, Муксин Райханов из Верхней Лемезы, туркмен, был удостоен высшей награды вот, для солдат и офицеров в той войне. Он имел орден Святого Георгия Победоносца. Это орден, знаете, во всем башкирском войске имели несколько человек всего вот, из многотысячного башкирского войска. И я думаю, тоже он заслужит уважения. И скажу откровенно, что вот башкиры этого села, конные казаки, участвовали, безусловно, и во всех других войнах. Например, русско-шведская война 1788-90 годов, русско-турецкая война 1829-29, Крымская война 53-55, русско-японская война 1905 года. Они все были призваны, но, к сожалению, мне сказали, что вот эти архивные документы, они в Оренбурге и в военном центральном военном архиве в Москве. Ну, надо время и желание просто. Их можно найти. И имена их будут установлены. Но, друзья, вот я отдаваю дань жителям, земляков своих, жителей деревни Средней Лемезы, покопался в документах Первой мировой войны, кто участвовал. И вот сейчас имена переведу, кто участвовал, кто там погиб, кто вернулся раненый. Назову имена, чтобы время долго занимать. В августе 16 года, в возрасте 21 года был ранен, выбыл из строя, то есть, скорее всего, это погиб, так написано. Рядовой 44-го сибирского стрелкового полка Абдрахманов Габдул-Валид, житель деревни Средней Лемезы. В декабре 17 года по ранению выбыл из строя рядовой 45-го Азовского полка Базатагинов Мирсадер. Скорее всего, это Мирхайдар. Они так писали, вот русские писари. Как слышали, так и писали. Маламудьянович, житель деревни Средней Лемезы. В мае 17 года по болезни выбил Гайфуллин Сайфулла, рядовой 21-го армейского корпуса Средней Лемезы. В июле 17 года на реке Припять, это Белоруссия, умер от ран Занединов Гайнулла, рядовой 517-го Батумского полка, житель, друзья, Средних Лемезов. В июле 17 года был убит на фронте стрелок 10-го Сибирского стрелкового полка Махуддинов Захуддин. Скорее всего, это Мухуддинов, а не Махуддинов. Тут Мухуддинова есть. В мае 15 года из ранения контузия погиб Минхазиддинов Макзум, 39 лет. В декабре 17 года выбыл из строя по ранению рядовой 38-го Сибирского стрелкового полка Мирхайдаров Минятулла, Средней Лемезы. В 17 году в город Двинск выбыл из строя по ранению рядовой 725-го Чесменского полка, опять Мухаддинов, Гизятулла, житель деревни Средней Лемезы. В январе 17 года выбыл офицер 35-го обозного запасного полка, унтер-офицер Мухаммедшин Давлетша, житель Средней Лемезы. Я думаю, что Давлетшины или Мухаммедшины, наверное, его эти потомки. В 2014 году пропал без вести на войне рядовой 162-го Ахалцизского полка Салихов Багадей, житель деревни Средней Лемезы. В 2016 году выбыл из строя вследствие контузии канонир, то есть артиллерист 3-го Сибирского тяжелого артиллерийского дивизиона Хажи Ахметов Ногаман, житель деревни Средней Лемезы. Сейчас кончаю, друзья, дослушайте. В октябре 2016 года выбыл из строя из-за ранения рядовой 47-го Сарайского полка Хажи Ахметов Нурахмет, житель деревни Средней Лемезы. В сентябре 2016 года выбыл из-за болезни по малокровию 18-летний Хайсян, написали, это, скорее всего, Гайсин был. Хайсян Харыс Равильевич, житель деревни Средней Лемезы.
В 2017 года в Подриге погиб после контузии 27-летний Хасанов Хаким, рядовой 722-го Гарайского полка, житель Средних Лемезов. В августе 2017 года, вот последний, выбыл из строя по ранению и вернулся живой Хазайхметов Лугуман из 3-й сибирской отдельной тяжелой артиллерийской дивизии. Ну, друзья, вот послушали, наверное, многие сидят потомки вот этих людей, про кого я говорил. Если надо, я могу вам данные пополнее потом. Я не буду останавливаться на годы советской власти, когда вот здесь кулаки там, большевики, комсомольцы и так далее. Знаете, тяжелое время было. Люди верили в светлое будущее. Сейчас смешно, но люди верили в коммунизм даже. Я еще помню, в детстве мы верили в коммунизм. Когда Хрущев объявил, что через 20 лет коммунизм будет. Наверное, помню старшие. Но это были, конечно, драматичные времена. Но сегодня, к сожалению, мы вместо коммунизма что видим? Капитализм видим. В конце 20-х годов началась коллективизация и, как следствие, раскулачивание более-менее прилично живущих сельчан. Вы знаете, это приняло трагический оборот. Многие были сосланы, арестованы, расстреляны. Человек потом и кровью, даже все, вот 2 коровы имел, лошадей, наверное, 2, железной крыши дома. Он одночасье стал кулаком, богатым, врагом стал. А вот бедные, которые, извиняюсь, были такие деревни, горлопаны, лентяи, они первым записали в комсомоле, комсомольцы, они первым записали в партию, они на них доносили. Вот он, из-за зависти, видимо. Вот их и арестовывали. А эти были трудяги, настоящие. Вот. Не вдаваясь в подробности, назову имена вот людей, которые подпали вот этих жернова репрессий. В октябре 30-го года был арестован и через 3 дня приговорен в высшей мере и расстрелян 40-летний Давлетша Алибаев, неграмотный колхозник. Это именно потомок того Алибаева, который говорил, герой Наполеонской войны. Понимаете, вот как, куда дело зашло? Был виноват в том, что он был потомок вот богатых людей. В том же году был расстрелян кулак Алибаев Зиганур, кулак в кавычках, 46 лет, колхозник с начальным образованием. Но отмечу, что он в 19 году был активистами комсомольца арестован, но было по требованию сельчан он был освобожден, потому что он никаким врагом не был. В 1931 году арестован неграмотный колхозник колхоза «Марс», видимо, колхоз так назывался, житель Среднемезы Ахмадьянович, 37 лет. В июле 1930 года был арестован, но оправдан житель деревни Среднемезы Вильданов Аткулла. В июле 1930 года был арестован Хутов Губайдулла. Хутовые — это знаменитые фамилии были. Здесь о них можно сказать долго. Вот, житель деревни Среднемезы. И в 1930 году также был арестован его брат Хутов Мухаммад Шариф. Дорогие друзья, я в заключение хочу сказать одну вот интересную вещь. Недавно вот одним из почтенных жителей вашего села, Шавик Мухаммедьянов, мой друг, его сын Ренат, я знал понаслышке, что вот за деревней, за рекой есть могильные камни есть. Мы пошли их разыскали. Это стоило трудов. Могильные камни оказалось действительно. Знаете, они там как джунгли там заросли деревьями, камышом и так далее. Но мы их разыскали. И там очень красивая арабская каллиграфия. Это такой способ надписи, как я узнал, сегеф называется. В конце В, сегеф. Это арабский вид каллиграфии. И это прочитали знатоки эту надпись. Это надпись Байтуллы Даутова. То есть он внук основателя вот этой деревни. Понимаете? Внук Тавлбая Мукасова. Его сын Дауд, это сын Даута, вот Байтулла Даутов. Это очень знаменательно. А рядом его жена похоронена Хубаниса Хусейновна. Да, я знаю, вот это
для меня это было открытие. Многие из вас, видимо, сельчане знали, что там есть камни. Но, друзья, похвально. Вот. Я сразу же предложил взять под охрану их, оградить эти могилы. Спасибо всем. Халид, Туган, спасибо тебе. Оградили, деньги собрало население. Молодцы. Вот так надо уважать наших отцов, дедов. Похлопаем им, товарищи. Давайте. Молодцы. Это вам делает, ребята, большую честь. Знаете, это много стоит. Это будет достопримечательность ваша и в то же время наша. Потому что, например, я горжусь, что вот эта деревня, что его основатель, там, участник башкирского восстания и так далее, и так далее. Вот так. История, она такая вещь, о ней можно долго говорить. Но, конечно, людям интересно, когда говоришь фактами. Когда говоришь, вот, наши деды и так далее, это мало кому интересно. Я постарался быть конкретней. Если будут вопросы, пожалуйста, можете подходить, можем говорить. Большое спасибо. Я прошу передать большую благодарность, спасибо от себя, от всех, главе администрации района. Вот, заместитель приехала, к сожалению, она не может. Спасибо. Спасибо сельсовету. Спасибо, друзья, всем вам. Бірге болайық, дос болайық, қабірді қотлайық. Рахмат. Байрам менен. Біз бүгін Знаменательным событием. Үген районы Тау ауылында. Желаю всем здоровья, Бұл ауыл біздің прекрасного тарихтың түбіне барып тұташа. и хорошего настроения. Не үшін дегенде бұл ауылға негіз салған Таулыбай Мұқасов деген кіші. Бұл 1737-1738 жылдардағы ихтилалдың актив қатнашушысы. Ол князь Путятинға қол қойған Юсуп Арықовты азат етеге деп, оны қолға алғас. Одақ оны ярлы қолағас, ошауында келіп, ошау ауылды ол орын алған бірінші болып. Таулыбай Мұқасов. Оның ұлдары енді Дауыт Тавлыбаев тұқымдары бүтәһілі болған мұнда Юртовый старшина кантон заманында һәм башка енді. Бұл ауылдың исеме бүтін архив документтары бойынша Урта Лемес деп аталған. Әмма 20-нче елға ағашын өзгерткәс, ауылда ху бата башлаган. Шуңа күрә алар тау башынара күченгәннәр, елга буеннан, Лемес буеннан тау дигән исем алган шул вакыттан бирле. Практически уже нигде не... Бұнда әйтейік енді, мұна көп кіші қайтқан, тоған яқты яраталар. Бұна мен де ғарурланам.
Халқын тыйып қолына құрал алған, тауларда ұнатмаған, туған ерін ақлаған. Бой тарихы халқымдан, аманда мен күз алам. Ата-баба юлалары, нелерін яратам. Башқа халқы давам етір, ұлы яштар барында. Мұндысы бізге азыр барайының қолында. Sizin aldığınızda İlşat İşmuratov, qarşı alığız. Bayramına bitirdiler. Değişik tarafı. Хәзер бер объявление була ярыймы? Хөрмәтле тау авылында туып үскәннәр, кунаклар, барыгызны шу байрам белән кайнар кутлайм. Барыбызга да тазалык, һаулык, балалар бәхете, семья бәхете, Алла берсә исәнлектә, һаулыкта яңдан очрашып торырга насип булсын.
Хәзер объявление кемнәр теләй аръякка сыгып Байтулла Картатайның хәбәрен күрергә рәхим итегез. Автокесүдә трактор көтеп тора. 15 минуттан ерышып төшәйек. Рафаэль Нариман шәдрәк яңгыша дип китте Волновас дип. Халитов Әфхат Латип ул әйтергә тиешле гая. Рәхмәт барыгызга да. Рәхим итегез аръякка. Кемнәр барырга теләй. Рәхмәт. Хөрмәтле авылдашлар, һеҙҙең алдығыҙҙа фольклор бүлегенең кесе ғилми хеҙмәткәре Зинурова Рафила Рәфҡәт ҡыҙына һүҙ бирелә. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле Тау авылы халкы, хөрмәтле кунактар. Рөхсәт итегез, бүген мине һеҙҙең яҡташығыҙ, Тарих тел әҙәбиәт институты директоры исеменән, Зөһрә Яһанур ҡыҙы исеменән, ошо байрам менән ҡотларға һәм шулай уҡ үҙемдең исемемдән дә. Һуңғы йылдарҙа республикабыҙҙа ошондай батур байрамдарҙы үткәрергә, әйтәйек, һаумыһығыҙ ауылдаштар, шәжәрә байрамдары һәм шул теге был ауылдарҙың нигеҙ һалыныуға арналған байрамдарҙы матур үткәреү матур сараға әйләнде. Ошо байрамдарҙа бик күп йылдар осрашмаған туғандар, ауылдаштар, күршеләр, ырыудаштар бергәләшеп осрашалар. Һәм әйтергә кәрәк, ошо бүгенге байрамығыҙ һеҙҙең ошо бүгенге көн менән тороп ҡалмаһын, киләсәктә лә ошондай матур байрам һеҙгә артабанда үткәрергә яҙһын. Һәм һеҙгә киләсәктә ауылығыҙҙың нигеҙе ныҡлы булыуын теләп, һеҙгә һәр берегеҙгә ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, матур яҡты тормош теләйбеҙ. Һәм рөхсәт итһәгеҙ, мин Тарих тел әҙәбиәт институты ғалимдары тарафынан баҫылып сыҡҡан ғилми китаптарҙы һеҙҙең Тау ауылы мәктәбенә бүләк итерге инем. Һеҙгә мында мәктәптең уҡытыусыһы кәрәк Тау ауылының. Бына беҙҙең Тарих тел әҙәбиәт институтында шунда история башкирского народа 7 томда сыҡҡан ине. Шулай уҡ 7 томлыҡ китап һәм һүҙлектәр. Барлығы 26 китап. Мәктәп уҡытыусыһы килһә бик һәйбәт. Нәсимә Ғәлимйәновна. Был китаптар артабанда үҙенең уҡыусыларын табыр, тел һәм тарих менән ауылығыҙға арналған мәғлүмәттәрҙе шул китаптардан табыр тигән ышаныста ҡалабыҙ. Нәсимә Ғәлимйәновнаға бирегеҙ ҙә тапшырыр. Рәхмәт. Хөрмәтле ҡунаҡтар, Диана Ғөбәйҙуллина, Бөрйән ҡыҙҙары.
Ахадыр Хүдді Иглин районна совета депутаты Ахтамьянов Рафил Рафкат олына беребет. Рахмет егет. Уважаемые жители Тау. Дайте, пожалуйста. Я так скажу без микрофона. Уважаемые жители деревни Тау, уважаемые жители Нижнелебезинского сельского совета, я хочу поздравить вас с этим знаменательным событием, столетием. Желаю всем здоровья, хорошего настроения, прекрасного светлого неба и хорошего настроения, чтобы у вас всегда все получалось. Я хочу поздравить вас от имени депутатов районного совета. Я являюсь депутатом по этому округу, и мне очень приятно, что вот здесь уже проходят постоянно праздники, здесь всегда весело, здесь всегда хорошо, светло, уютно, и все вы очень доброжелательные люди. Будьте всегда такими же, пусть ваша деревня процветает, и пусть всегда у вас будет все хорошо. Мирно вам небо, хорошего настроения, с праздником. У вас очень хорошо, вы ухаживаете за деревнями. Я смотрю, вот проезжая Нижний Лемезы, значит, Тау, другие деревни. И я, чтобы поддержать ваше, как говорится, желание, чтобы ваши деревни были краше, я дарю сельсовету от наших депутатов, я подарю им косилку, триммер. Вы, конечно, очень хорошо косите вручную, где я практически уже нигде нет этих коз, но все-таки это будет хоть маленькая вам помощь. Здоровья всем, хорошего настроения. Спасибо. Раиль Галимьянович, пожалуйста. Hürmetli konaklar, sizin aldığınızda bizim konağımız İlyas Allayarov, автор-исполнитель. Serimde gülden askan gülderge Yel bulup hibelhen gizem Var yeten higelge Zenger bulup hüyümde Toratkanma taularga Hüyüm taularında yürüyüm Hüygen yerim hin koyda Zenger balık hüyünde Toratkanma taularga Hüyü taularında yürüyüm Hüygen yerim hine
yürüyüm Hüygen yerim hile koyla Hüyü dağlarına yürüyüm Hüygen yerim hile koyla Hüygen yerim hile koyla Hüygen yerim hile koyla Үзебезнең авылыбызның 100 еллык юбилеена кайттым. Мин Мулла Галямова Мөкәррәмә. Был авылда туып үскәнмен. 7 класста укып беткәннән соң авылдан сыгып китеп, Өфөлә Рәми Гарипов исемендәге 1-нче интернат мәктәпте тәмамлаганнан соң, шуннан медицина университетын тәмамладым. Шуннан распределение белән Олы Теләктә эшләдем. 3 елны эшләгәннән соң, язмыш шулай булгандыр инде, апайларның аркаһыннан Татарстанга сыгып киттек. Авылга ел һайын кайтып йөрибез. Монда безнең иң олы агайыбыз тора торган Әнвәр агай. Аларга кайтып йөри торган идек. Хәзер Әнвәр агай вафат булды инде. Безнең һеңлек әшем монда тора, шул аларга кайтып йөрибез. Авылда менә ошо бүген юбилей булгас, шул хәтлем рәхәт. Элекке Хабан туйларга шулай кайта торган идек. Бүтән элекке танышларны, классташларны, тугандарды күреп китә торган идек. Соңгы елларда ошо Хабан туйлар игеленә булганнан соң, анда барып йөри бара алмай идек инде. Әмма ошо байрам шул хәтлем әйбәт булды. Бүтән авылдашларды күрдек. Хәзер күп кешеләр кайтканнар, күп классташлар, күп тугандар бит инде, күршеләр. Хәзер Хөдде Көбей Ыру Советы итәкчесе Юсупова Альфиягә бирәбез. Рәхим итегез. Һаумыгыз, хөрмәтле милләттәшләр. Мин Көбей Ыру Советы итәкчесе түгел, агзаһы, совет агзаһы, мин бердәмлек оешмасы рәисе. Минем исемем Юсупова Альфия Мөхәммәд кызы. Сыгышым менән Нуриман районы Искекүл авылынанмын. Безнең авылыбызга 1000 елдан артык, безнең авылыбызда 835 елда языла башланган шәҗәрә бар. Без Көбей Ыру халкы бик борынгы халык. Әгәр дә без Көбей Ыруына ысынлап та 1200 елдан артык дип әйтә алабыз икән, без беләсезме, тарихтың астын өскә әйләндерергә лә мөмкинлегебез килеп тора бит, Нурислам агай. Мин һеҙгә хәбәр алып килдем Сагидуллин Рөстәмдән. Сагидуллин Рөстәм Көбей Ыру Советының нигеҙенә беренсе кирбес һалган кеше. Уның һүҙҙәре шулай: Наш род Кудей играл и играет важную роль в башкирской государственности. Находясь в самом центре исторического Башкортостана, мнение нашего рода было важным по общебашкирским вопросам от биев и батыров средних веков до нашего времени. Шулай, без һеҙҙең менән Көбәйҙәр бик мөһим халыҡ булғанбыҙ. Шул айҡанлы, хөрмәтле милләттәштәр, мин һеҙҙе ҙур оло байрамығыҙ менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙҙең ауылығыҙҙан шундай ҙур шәхестәр сыҡҡан. Әйткәнем бит инде, Рөстәм башлап ебәргән Көбей Ыру Советын. Беҙ үҫтерергә ярҙам иттек. Рафаэль агай беҙгә килеп ҡушылған, беҙҙең Ыру Советы гөрләп эшләп китте. Рафаэль агай ҡушылғас, беҙгә йыйындар үткәрелә башланы. Киләһе йыйын, Алла бирһә, ошо ерлектә, Иглин район ерлектә, түбәнге Ләмәҙҙә булырға тейеш. Шулаймы? Сентябрь айында, Алла бирһә, көтөгөҙ беҙҙе, Алла бирһә. Минең үҙемдең дә әйтер һүҙҙәрем бар һеҙгә. Донъялар үҙгәреп тора. Мин үҙем элек башҡорт теле уҡытыусыһы булдым. Шуның өсөн башҡорт теленә ҡағылышлы
политикага торпеда һымак килеп, бәрелеп килеп кердем. Шуның өчен башта уйдар күп, ямгыятьчелек эшендә нык күп катнаштым, күп нәмә күрдем. Әгәр дә һезгә ямгыятьчелек эше буенча ниндәй дә ярдәм кирәк булһа, һез курыкмаенча мөрәҗәгать итә аласыз. Минең телефоным бөтә ердә бар. Укытучылар сельсоветтала белергә тиештәр минең телефонда. Әгәр дә идеяларыгыз бар икән, мөрәҗәгать итегез. Мәсәлән, һез авылыгызда тост аса аласыз. Ул тост товарищество, авылыгызның товариществоһын булдырһагыз, һез төрле проекттарда катнашып, федеральный аксалар ялеп итә аласыз авылыгызга. Ана асфальтыгыз юк. Мәсәлән, берәй сара үткәрһәгез, асфальт халдырып кала аласыз. Финанска халып шуны. Шулай ук ППМИла катнаша аласыз. Авыл халкы инициатива бирһә, һез проект яҙа аласыз бит инде. Ситтә яшәгән авылдаштарыгыз һезгә ярдәм итер, акса йыйышып. Телебезне балалар белһен. Әлеге мәлдә безнең балаларыбыз, яңа туган балаларыбыз тик русса һөйләшә. Хәзерге көн политикаһы, бүгенге политика, предполагает изучение башкирского языка в школах. Хатта башкортса укырга мөмкинчелек тә булырга тора. Шуның менән кулланып калырга кирәк. Әгәр дә һез үзегез һорамаһагыз, бер кем дә килтереп тоттырмас. Үзегез һорагыз. Әүлияләр урынына билгеләр куярга кирәк. Рафаэль агай зур һорау күтәрде. Әгәр дә һез әүлияләрне беләһегез икән, ул уларны билгеләргә кирәк урындарды. Әйттеләр бит инде кабер дип. Кабер ул кешене килтереп халаһың да онытаһың, күмәһең дә онытаһың. Әгәр дә уны таптылар, ул караулы икән, зыярат кылу. Хатта ата-әсәйнең өенә кайту да зыярат кылу дип атала. Шуның өчен әүлияләребезнең, зур кешеләребезнең, ата-әсәйләребезнең зыяраттарына барабыз икән, зыярат кылабыз дип әйтәбез. Башкорт ерләрен тамгаларга, алтакталар, вывескалар куярга. Безнең Нуриман районы Искекүл авылында шундый мөмкинчелек туды. Үзебезнең авылыбызның бик борынгы икәнлеген белгәч тә, авыл халкы инициатива һәм Көҙәй ыруы советы инициативаһы менән Искекүл авылы Көҙәй ыруының борынгы авылы дигән вывеска куйдык. Ул тарихи урын булып китте. Үткән кешеләр туктап, унда фотога төшерә, авылдың һәм безнең ыруның тарихы менән кызыксына башланылар. Ул бик нык яхшы күрһәткес. Был авылда ла шундый алтакталар булһа, бик яхшы булыр ине. Балаларда точные науки өлкәһендә үстерергә. Бүгенге көндә безнең Рәсәй политикаһы балаларга билем бирү ягын өстөнлек бирә. Шуның өчен без яхшы бейәйбез, яхшы йырлайбыз. Без шул тиклем мәдәниятлебез. Ә хәзер безнең балаларыбызны математика, физика, химия, геология өлкәһендә үстерергә вакыт етте. Әйдәгез балаларыбызны күбрәк ошо өлкәләргә ялеп итәйек әле. Училищеларда, колледжларда укыту ул яхшы, улар һөнәр алалар, кул менән эшләйләр. Югары билем бирергә онытмайык. Именно точная наука әйдәгез үстерәйек. Артабан мәктәптәрдә бизнес, экономика, робототехника түңәрәктәре асырга кирәк. Ул бүгенге көндә мотлак кирәкле, необходимость дигән дөресрәк була. Шуның өчен әгәр дә ата-әсәйләр һез үзегез һорамаһагыз, өләсәйләр һез һорамаһагыз, уларның береһе лә булмас. Һез һорагыз. Беренче һез авыз асыгыз. Авыз асһагыз, бөтен нәмә булыр. Яшьтәргә кәсепчелек, бизнес менән шөгыльләнергә бүген бына раздолье рәхәтләнеп үзебезнең яшьтәр, яшелкенсәк бизнес, кәсепчелек менән шөгыльләнергә урын күп. Чөнки сит ил олигархтары безнең өйебездән куып сыгарылды, Аллага шөкер. Артабанда
улар безне бушатырдар һәм безнең яшьләребезгә ак юл асылыр, яшел светофорлар яныр дигән өмет бар гына түгел, ул әйдә, возьми и делай. Тотып эшләһе генә калды. Шулай ук Рәсүл абыйдар күктәр менән авыл шыгырым тулып үсһен, амин. Рәсүл агайды иң эшлекле кеше дигәндәрне был авылда. Шундай рәсүллеләр үсһен, күп булһындар. Байрамдарда агынайҙарҙың эргәһендә яшьтәр, бала сагалар тезелеп, агынайҙар менән бергә үзләрен күрһәтһендәр, үҫтерһендәр. Һәр кайһығыҙҙың эргәһендә киләһе сығыштарҙа Алла бер балалар торһон. Ауылығыҙ, беҙҙең көҙәй иле ауылдары бәләкәс кенә балалар менән шыгырым тулы булһын. Айһылыуҙар, арыҫландар ерҙе тултырып, йүгереп йөрөһөндөр. Амин. Аллаһы Тәғәләгә хәбәр ебәрелде. Берәй заман тормошҡа ашыр Алла бирһә. Иҫән һау булығыҙ, байрам менән һеҙҙе бөтәгеҙҙе лә. Рәхмәт. А тем праздником едет. Наличными, да? Ну, перевод можно. Татар ҡыҙҙарының шаян бейеүе.
йырдарын дәвам итә Фәһим Тыкымбәтов. Йөрәкләребез шатлыктан куаныштар менә килеп торган. Тик йөрәгем ап. Яркырак әдә бит алабыз. Даулап килһә, ел дауылдар, ирешмәһим тип йөрәк. Агышымды батырырсың, миңа бүген һин кәрәк. Тик йөрәгем, тик туктама, яратып тибек тор һин. Халкыма булган хисләрдә, йырлап аңлатып тор һин. Тик йөрәгем, тик туктама, яратып тибек тор һин. Халкыма булган хисләрдә, йырлап аңлатып тор һин. Saf yaratу мөхәббәттә мөлдерәмә тулы йөрәк. Олыһына, кисеһенә мәрхәмәтле бул йөрәк. Тик йөрәгем, тик туктама, яратып тибек тор һин. Халкыма булган хисләрдә, йырлап аңлатып тор һин. Айлар һөйеү усагында йәнһин берләп типе йөрәк. Яратуды аңлар өсөн миңа бүген һин кәрәк. Тик йөрәгем, тик туктама, яратып тибек тор һин. Халкыма булган хисләрдә, йырлап аңлатып тор һин. Тик йөрәгем, тик туктама, яратып тибек тор һин. Халкыма булган хисләрдә, йырлап аңлатып тор һин. Халкыма булган хисләрдә, йырлап аңлатып тор һин. Тик йөрәгем, тик туктама, тик йөрәгем, тик туктама. Халкыма булган хисләрдә, йырлап аңлатып тор һин. Байрамыгыз менән тугандар, зур рәхмәт. Үзе иҗаткан йырдарын дәвам итә Ильяс Аллаяров. Рәхим итеп каршы алабыз. Кирпегеңден одын күләгә
тере булгандар улар өмрем буе күңел торган яралап үзелмен сескенен кулдар Көслі туғын буладыр мұхаббет Йодығы тошқын көек ғайретілі Гүллемелер түзі көк матур Бұлғын Құдай язмыш қайырылы Güllemeler şinmehenderini Gilentere bulhanlar olar Ömrem boyu gel kırhan yaralap Üzülmeyin seskenen kullar Hey! Güllemeler şinmehenderini Gilentere bulhanlar olar Ömrem boyu gel kırhan yaralap Üzülmeyin seskenen kullar Ömrem boyu gel kırhan yaralap Üzülmeyin seskenen kullar Üzülmeyin seskenen kullar Рахмет. Хәзі таулылар деп әйтеймінде, ұшы юбилей байрамығыз менен ысын күңілінен құтлайым. Орыста өткенде хәзге келешектелі зор просветание. Рахмет хәзге. Matırlar
Açı опоздал. Әллә, бада куйладык. Сәлам. Үткән юма кайтып куйдык бит инде. Мына берничә нәйнеке, мына Байтулла каттайныкы. Ул һәм куйсан. Был әле Рафаэль Нариман әйтеп китте бит, Табылбай Олатайның дан һуң мына был безнең Байтулла картатай туган. 1200 яңылышмасам 25 елны туган булган. Тоже бик олы кеше булып, ошоннан Кырмыскалы районы, безнең Игелин районында сауда эшләре, урман эшләрен алып барып, мына Сахайга тиклем, Сахайда бит сплав ниләр булган, шунларны тутып торган кеше булган, олы кеше. Мына 1905 елны, 1905 елны. Был кабердашын хажга барган вакытны Саудовская Аравиядан, Мәккәдән кайткан дигән ниләр йөрөйүнде. Бардыр инде. Бу якта вакытта куян мондыйлар. Бик көчле кеше булган инде, бу хәдәр ташны анан кайтырга. Дөрес булса, барып кайту 2 ел булган тиме? 2 ел йөргәннәр ди. Ярак бинелек яулап йөргәннәр, ат белән яулап. Әгъүзу биллаһи минәш шайтанир разим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ошо мәрхүмәләргә берничә аят ишетеп Kur'an ayetlerini okuyup gideyik. A'udhu billahi min şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veleddâlin. Amin. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله غلي العظيم رب الله مشوقان Kur'an ayetlerimiz merhumelerin arzularına iştirhan giderlerin bilip kılgan bilmey kılgan hatalık bulan kılgan hataların kesilip kaber hem tamu kazat nadattan idi ornar jumak tünne kılhan idi sirat köpülerini igen itirgen nasip bulhaydı Rabbim Allah kaberlerin king kıl kaberlerin nurlu kıl Makşarında da amel kitaplarının 10 yaktan asırgan nasip ettiğin idi. Rabbana adina fid dunya fil ahireti hasenatu aqinna gazabennar. Allahu Ekber.